Şüpreli mişerleri qarşı alabız. Hallarınız nişik yigitler? Allah'a şükür yaxşı. Yarı, bu oyundan нәрсе көтәсез? Матур, батыр, кішлі ойын кетеміз, кәп зеңіп шығарға ойлайбыз. Бик яхшы. Рәхмәтләрегезне кемгә белдерәсез? Рәхмәтне білдіреміз келе Шөпрәлі глава района Марат Ринач Гафаровқа, заместитель главы Державского муниципального района по социальным вопросам Залялов Арат Фиркатовичка, начальнику отдела культуры Державского муниципального района Сагдеев Зульфату Филаретовичу, һәм мәдәния йортының директорына Шарафуддинов Руслан Данировичка. Бик зур рәхмәт сезгә. Әйдәгез, егетләр, кыздырыгыз, маншыгыз. Корпоративтан салып кайтты. Һәм хатның караватка әткәзүне бер җай бар. Шөпрәлене мәше тутыргычы, ягъни кошачий наполнитель. Вот с этого момента попаду. Форс-мажорлар килеп чыкса да, тоттың да аны алып аттың. Алдан ук кисәтәбез килә, побочный эффекты бар. Бик тиз аңа яләшәсең. Мяу. Шөпрәле мәше тутыргычы, өйдә любой хайванга килешә. Hayırlı kış kırmadı tamaşçılar. Sizin karşınızda Şüpreli mişerleri. Biz bu Tatar KV Ligasında birden bir mişer komandası. Şuna göre bizden, sın mişerlerden sizge bölek. Niyaz çıkar. Derse bu. Şirik. Şirik finalga şirik giysek. Yarım finalga yartısı bula. Finalga biz bulam indi o. Менә шунда булган инде. Bu sabah kırttım ben. Хөрмәтле тамашачылар, хәзерге заманда бик күп төрле приложениялар һәм шундыйларның берсе Мишәрский переводчик. Каралы дустым, әйдә кафега бара башлыйк әле. Үләм ашыйсы килә. Синең шутка барып кафега ашап килик әле. Әйдә летәчәкле типер тәйтик әле. Мишәр сәсилә барыгызның да нервысында уйныйм әле. Кайгырмагыз достар, 5 минуттан соң киләм. И шуннан соң 30 елга югалыйм әле. Твоя тёлка просто чушка, моя бэйби турбо пушка. Хөрмәтле тамашачылар, менә шул кызык нотадан башлыйбыз. Просто чушка, моя бэйби турбо пушка. Сез әле генә Шөпрәле гимнын тыңлап үттегез. Сез беләсез инде, ашта әбиләр балаларга садака өләшәләр. Күз алдыгызга китерегез, ашта булган хәл. Elmesin sadaka. Рәхмәт. Mesin sadaka. Sen nasılsın oğlum yine? Hatırım yok isin benimle. Әйе. Neresi oğlum mesin sadaka. Һәрбер ират мондый ситуациядә булганы бар. Нинди дисезме? Карыйбыз. Karali tağın yanıma kildim, misine ettim kilmezken yanıman. Men özüm bilep kayşan barıga, kayla barganımda. Pakış, küzümden yuğa. Kim idi o? Jan kisegim dostum futbolga şakıraydı. Хәзер нәрсә футболга барасың инде? Yok yine misine girip koya barayım. Her bir toyda var şunday gayle. Qayсылары үз балаларын яшьләрне котларга мәҗбүр итә. Хөрмәтле Фәридә белән Гүзәл, хәзер безнең Ибраһим сезне туй көнегез белән котлап китәчәк. Әйдә. Мин сезне. Ояла. Туй көнегез белән. Җавызыңны ди. Təbrikliyim. Biz de әтияткән сүзләренә кушылабыз. Әйтәттем мин сиңа сыңгырым калишни. Әйдә. Фитнес клубта булган хәл.
Исәнмесез? Мин фитнес инструктор. Сез приседанияны дөрес ясаңыз, әйдәгез ми сезгә күрсәтәм? Әйдәгез. Так, менә болай кулларны җыябыз, име? Әйдәгез 1, Әйе. 2, Әйе. 3. Әйе. Исәмесез? Мен главный фитнес инструктор. Сіз бірсек дөресрәк эшләмәйсез. Әдә күрсәтәм сезгә ничек кирәк. Әдә, куллар кыстыгыз. Әдә, әкертен, 1, әкертен, 2, китеп торыгыз әле, пожалуйста. 3, вот, әкертен, вот, 4. Хәзерге татар эстрадасында иң зиңеле шул клавишникта. Нигә дисезме? Карыйбыз. Аңла минем йөрәгемне нигә аны син елатасың? Күзләреңә яшьләр тулды, ничек син аны аңлатасың? Күзләреңне карлар күмде, оныткансыңдыр дисең мәллә? Буранларның күші жетмес мәхәббәтімні сөндірге. Юк, ташлап кетмәсін. Hörmətli tamaşaçılar, һәм соңгы сүзебезне әтәсебез килә тост белән. Бирен заманда Качан Рубин уйный белгән вакытта яшәгән ди бер мишәр. Бик хитрый булган ул мишәр, һәм шаян бул мишәр. Барган ул бер заманны туйга, яшьләрне котларга. Аның кесәсендә булган конверт. Яшьләргә биргән конвертны. Но конверт пустой. Бу нигә кирәк инде хәзер? Мораль. Шул көннән соң мишәләр пустой конверт белән йөреми. Хөрмәтле жюрилар, бу сезгә. Син нәрсә әйтеп бу взятка? Бу сезгә бу. Взятка бит ул. Кайгырма, 5000 катлык взятка түгел, башыңны иябез. Gəbizəli tanış bulayıq biz müşər yigitləri Tataristan ilinin biz Şübrəli müşərləri. Ошадымы sizgə? Jüri əzələri, nindi İsmailiklər qoyasız bu yola. Так, Ренат Елмая, Илнас Елмая. Алмаз абы Елмая, Ленар Елмая, һәм Айваз да Елмая. Менә бит. Бишесе дә Елмая торган Смайл. Алмаз абы. Ничек елмаймысың иде? Конверт бирделәр бит. Алмаз абы, сен ишек ачып кара әле башта. Без иртәрәк күтәрдек бугай. Әйе. Хәзер соң инде. Анда мәтрүшкә дә булырга мөмкин бит. Boş булса, үзем акча бирермен сиңа. Икенче ел юбилейга барырга конвертыгыз булды инде хәзер. Но монда бит престиж. Алар кемгә бирделәр? Сиңа бирмәделәр бит. Алмаз абыяның эшендә акча түгел, разминкада булачак сорау. Ярар, карарбыз. Сезнең арада мишәрләр юк, менә сразу күренә ансы. Минем хатым мишәр. Ярый. Зур рәхмәт, Илнас. Егетләр, миңа калса, белмим, менә шәхсән үзем, бәлки барлык жюри әгъзалары бик зур натяжка белән куйдылар әлеге Исмаилны, миңа калса. Менә шуны онытмагыз, ям? Ахыргы бер 3 номер коткарды миңа калса. Башында куелган номерлар мине Исмаилның елмаймаганын куярга дип фикер бутырган иде. Менә ахыргы 3 номеры коткарды. Егетләргә кушылам. Зур рәхмәт жюри әгъзаларына, менә шундый фикерләр. Егетләр, афәрин. 5 Смайл елмайды.